Ütü gününden aksen beri körətçilere. Irını seriter bıhılar, sellik, grip, kokuluş, kor, onna datın sıstıganna ırıları eddetten karıstılar. Olgunan baran bıhını doğru nehlenye süz bırıhan dolaru ılbat. Onu aras törötter ballar. Bu tuğunan bugün bihigi kapsete Respublikatағы 2 nömerdağ balığa epidemiologiyaga dileniyetin sebediseye epidemiolog vraç Күнней Прокопьевна Яковлеваны ыңырдыбыт. Күнней Яковлева чурапчу угуттан төрүттәг 2009 сылга Владивосток Коракка Тихоокеанская государственная медицинская университетка медико-профилактическая факультетка үйрәнә кирбиде. 2016 сылга республикатагы 2 нөмердәг балыгыга эпидемиолог брагынан үләгә кирбиде. 2018 сылтан эпидемиология отделениятын себедисея. Күнней Прокопьевна бүйәгә келен олорон баһалыста эге отделениягә түләттен туһунан капсити хөңдө. Төкөннән болыктын көһакран көрәчләре, уны сакым сырдылыктактыра. Беге отделение бит балыгыбыт егер расыстар ырылардан ырахтар бутын онна үләһәттәр битен сәратер үләләре ытабыт, онна карыстыр үләләре ытабыт. Онна бу расыстар ырылар балыгыбыт егер тархаматтарын гына онна тахаттан тахаваттарын гына арас противоэпидемической онна профилактической жаһаллары оңробут. Очо балыганы бартын кабанда, аны отделение бартын кабан. То бар отделение бартын кабанлар. Быел бияха грипп өттөнөн 900 вакцина калбыда. Бу 900 вакцина бүтән биһиге Дорога Хрыстовый министерствотын бирекәһеннән срок бутор битәр биппит. Касылан аксын биһиге вакцина утын алабыт. Бу вакцинаны медицинский үләһәттәр касыланайлык тахтар биләркет күрдүк. Медицинский үләһәттәре болбаккалары, кырыгылар, алтайдырдан үһәләр, асколага сылҗырыгылар, дисака сылҗырыгылар, онна арас тәрелтәгә үләһәттәр эмиялалар. Оны таханан беребиннедер, онна алтын састырыттан үһә кырҗас жоннор, онна арас хронический ырылах жоннор эмиялалар. Эбәһәтилде. Ити 900 вакцинадан әлбә сөптә. 900 вакцинадан бия хасамы сөп болар. Касылан аксын бихиге баланың остабыт, ол баламытын бихи быйыл эмет алартууд. Отойти кендики кемнәргә быһы берите кулыбыр. Араса доллардактан кепсетилләреген таксалдар һәп, олоннәге кандай сырда тәрүләләре тагытай. Нәһәлениягә балыгыбыт һикер эпидем күрдүк профилактическая, эпидемическая немалары оңробыт. Ол бетер арас кагыттарга выступайдан, телевидениягә выступайдан, ырахтар бүтән үләһәттәр бүтән кытта көфсәтән семинар оңрон, арас стендалары бәшәттән таһаран иген ыйыбыт балыгыбыт егер. Отдел үләтә чоңна бу балыгыга болбакка республика бартанын аттен. Каз бирди балыгыга бәләре эпидемиологтах балалар. Брас эпидемиолог бетер помощник эпидемиолога дем бар булар. Поликлиникаларга ме бар булалар. Оттаки хилопсеннан ырын утары оксогыргарами иммунитеты күстәк болуктак дибитти. Иммунитет онна быһыден кен тустуспа кайсылар буларда бир. Тәһдәке иммунитеты күстәгән һәм быһыны бир лыктакта. Дорога Хрыстовын министерствотын берекәһенен газ бирди киге бу быһыны лыктак касыланаксын. Даяхана бу быһы хәтта агыс икадылы бәйтен эффективнәһен тутар. Ол хәтта агыс 9 икәннәттән уже киге иммунитеты уже хук булар. Бу грипп ырыга. Ол һәм би касыланаксын алыр бутыгар. Очоны колы бер грипп ырыта туру тугар иннене касыйы иннене лыкканадан. Бу быһыны бир ыйнене лыкпытыннады. Бу эпидемический сезон мод бияха балаган ыйттан ымыйгырдылы сагаланыр. Балаган ыйын иннене бир ыйнене ола бетер атыржа хайнар тутуттан алтыны сагалан тыгырдылы лыкпытыннады. Бу эпидемический сезонга иммунитет өскәтәркенә. Аны бу быһыбыт 14 ен хонук игенен бирде бәйтен эффективнәһен
олар. Çoğuna egi balı hatgar kiren kalbık ki kolubur. Tügönünden tohanın diye kurduk bıhılın hep de durubiyete kayır bollağına. Бу быһына буллагана по месту жительства поликлиникаларга алалар, онна үләһеттерге, үләләргә алалар. Коллективтарга. Атак беһе балыһы утыгар гриптан китбит чоннору беһиге инфекционный балыһа көрөбүт. Эбетер доробетин хатан көспөт буллагана беһиге бәбитер халарабыт, но изолируйт туспа балатаға. Танити искентен папилломаттан эме быһы берилерди кыргыттарга, ол беһеме төһө берилер баран ери, тилгылларда кыргыттарбыт. Акыгытабыт аттан халбаттар, таяхына билген информация олтунан алахагаяк. Маннык бу быһы туһунан албахта көпсекәпсия канада диһаныбын. Папилломаттан утары вакцина национальный календарьга хох по эпидемическим показаниям алалар. Булан багар бит кебетен хырчыткар центр иммунопрофилактики диен алган сөп. Антон бу арас ырылар бут холовру буллана гепатит, бубыт, касбес сынаксынлык тахбыт беге холовру медицинская лехеттер. Антон бу акыдыгы сенденнери беге касыгынайы 10 хыл боло болалабыт. Кори краснуханы буллагана үйебидер 2 тылык тахбыт. Антон бу грибе буллана сылынаксын. Сорох оғабалыһаларгар көрдөккө, оғларга иккели даже үстү прививканы тута берелерди. Аны беряхтарын сөп. Халавар бу грибе кытта бирге эми атын прививкалары беряхка сөп. Аны бу прививканы специалисттер бәләре олық бәкке бәләре беләләр. Именно ханны прививканы тәңге беряхка сөбен. Күнде Прокопьевна бүгүн бейхе келен алжытабыктар байыба. Бүгін бихеқа республикатағы 2 нөмірдәқ балыға эпидемиологияға отделениятын әбедісейе эпидемиолог Быраз Күнне Прокопьевна Яковлева ғажыттады. Аныңызғы көрсеққа дері.